Түбән Каманың Кылгали исемендәге милли китапханәсендә кулыңнан гөлләр тамады исемләнгән проект үз эшен дәвам итә. Гүзәл затларыбызның чираттагы очрашуы татар халкының милли баш киеме колфак тегүгә багышланды. Милли колфаклар дусларга, туганнарга, киленнәргә бүләккә дә бик акча бүләк. Кылгали исемендәге милли китапханә укучылары өчен кызыклы проект әзерли. Теләге булган хатын-кызлар милли кием тегәргә өйрәнә алалар. Татар халкының милли киемнәре буенча булачак инде бу проект башланып китте бит инде. Без беренче чиратта инде колфактан башладык. Аннан соң бүтән дәресләрдә инде изү, алъяпкычлар. Узган дәрестә хатын-кызлар китаплардан колфакның тарихы, бизәлеше турында укыйлар. Сызымнар ясап, тукыманы кисәләр. Милли баш киемнең өлгесен әзерлиләр. Сөйләм белән куябыз инде монда бик матур итеп. Узурлар мәҗлесләрдә Иҗә дә кияргә була. Энҗе мәрҗән колфак кигән хатын-кыз үзенә җәлеп итеп тора ди китапханәчеләр. Киләсе дәрес 6 мартта узачак. Анда теләге булган һәркем языла ала. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.